Кадер Сиңрән авылларын берләштергән Максим Горький исемендәге авыл хуҗалыгы кооперативында бүгенге көндә хезмәт сөючән, шәмле кешеләр эшли. Шуңа да елдан-ел оештырылып килгән отчет җыелышын биредә ирешелгән уңышларга багышланган бәйрәм итеп кабул ителә. Елдагыча җыелыш лаеклы юлга чыгучы хезмәткәрләрне Фикус Муслуховны, Мисхәт Сейфуллинны, Риф Фәрхетдиновны, Ильяс Кәримовны тантаналы шартларда кыйммәтле бүләкләр белән тәбрикләүдән башланып китте. Арытаба кооперативның рәисе Башкортстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Ершат Галифанов 2019 елда башкарылган эшләргә җентекле анализ ясады. Нигезе чагыштыру аша үсеш резервларын барлады. Коллективтагы намуслы эшләүчеләргә карата мактау, эшкә сүлпән караучыларга тәнкыйть сүзләре җиткерде. 19 елда барлыгы 18 миллион сумлык продукция җитештерелде, 18 елда 5 миллион булган. Бер эшләгән кешегә төшә бит инде 1,381 сум туры килә. Малчылыкта 50 миллионлык продукция җитештерелде, 57 миллионлык. Үткән ел 49 миллионлык булды. Рентабельность малчылыкта 4,6%, чистый прибыль 2 миллионда 93 мең. Басушылыкта 54 миллионлык продукция җитештерелде, үткән ел булганы 43 миллионлык. Рентабельность басушылыкта 15,16%, чистый прибыль 2 миллион ярым. Колхоз буенча рентабельность прибыль 4%, 4 миллионда 605 мең прибыль чистый алынды. 19 елда малларны кыштату өчен җитәрлек күләмдә сыйфатлы сыйнаш, печәт калам әзерләнде. Малларга көндән ашату өчен 50 гектар арап чәчелде бит инде. Фирмада барлык эшнең нәтиҗәсе фирма мөдиренең эшне дөрес оештыруыннан тора. Бүген мин әйтер идем, ике за фирмадан да дөресен әйткәндә, ундан бәйтә беренче МТФда эшләп рәсем менә 95 елдан бирле икенче МТФда Валерий Нуристан, менә алар икесе дә тынгысыз ниләр, чөнки за фирманың эшен иртәннән кичкә кадәр фирмада үтә гомере. Бүгенге көндә бик күп еллар колхозда үз эшләрен белеп, эштән сәләте булган колхозчылардан уртату табып эшләгән минем сәясәт бар. Нәби Флүр, Гариф Марат, Сабир Марат, Бархатем Гараби, Шейхулин Фәрид, Абдурахманов Ринат, Мустафа Фикис, Хамматов Дамир Ямгат Рөстәмнәр. Әйтергә кирәк, Иршат Раул улы биредә яшәүче ике авыл халкына да кар өтүдә, җир сөрүдә, су линиясын тотуда, мал, салам, печән бирүдә, Сабантуй һәм башка ел дәвамында үтүче бәйрәмнәрне үткәрүдә зур ярдәм кулын суза. Урындагы инициативаларына яклау программасында да читтә калганы юк. 4 ел рәттән матди яктан ярдәм күрсәтә. Кадер авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Мансур Әхмәтов территориядә башкарылган эшләргә тукталды. Киләчәк планнар белән таныштырды һәм халыкка алда торган өмәләрдә актив катнашырга чакырды. Җыелышта хуҗалыкның 2020 елга бизнес планы белән баш икътисадчы Гөлшат Сидикова таныштырды. Хуҗалык идарәсе белән профсоюз оешмасы арасындагы килешү турында баш агроном, профсоюз оешмасы рәисе Флүр Нәбиев мәгълүмат белән чыкты. Отчет җыелышында район авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы Илдар Нәбиев катнашып, кооперативның районда тотрыклы эшләүче хуҗалыкларның берсе булуын билгеләде. Намуслы хезмәтләре өчен Горькийларга рәхмәт сүзләрен җиткерде һәм авыл уңганнары, ферма мөдирләре Нурислам Уалиевка, Рәсим Шәмсиевка, район хакимиятенең терлекче Фәнил Биктимеровка, эритеп ябыштыручы Дивкат Дәүләтовка, район авыл хуҗалыгы идарәсенең почет грамоталарын истәлекле бүләкләрен өләште. Бәйрәм рухында үткән Горькийлар җыелышы бихисап хезмәт алдынгыларын данлауга, аларга истәлекле бүләкләр, рәхмәт сүзләре белән озатудан тагы да ямьләнде. Ә инде популяр җырчы Татарстан Республикасының атказанган артисткасы Әлфинә Әсхәмованың бәхетле төркеме егетләренең җырлары авыл хезмәтчәннәренә бәйрәм бүләге булып яңгырады. Җырлый кеше, нигә җырлый кеше, җырларына каямаң ала. Нигә яшәр икән кеше, мәхәббәт булмаса дөньяда.
Җыелыш ахырында бар хезмәткәрләргә сый-нигъмәтләр тулы пакетлар таратылды. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.